Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Балаларга шартлар тудырыгыз. Зәп бистәсендә эшләүчеләр төзекләндерү программасыннан канәгать түгел. Шаллы мәктәпкә җыенырга ярдәм итеп бөтен Россия акциясына кушылды. КамАЗ мәдәният сараенда күп балалы һәм аз тәэмин ителгән гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар өчен канцелярия товарлары кабул ителә. Медиклар арасында кем тиз арада ирекле стиль белән 50 метрны йөзеп чыкты. Шәһәрдә сәламәтлек 2021 спартакиадасы кысаларында спорт чарасы узды. Татарстанның күп функцияле үзәкләрендә бурсыкларга ау өчен рөхсәт бирә башладылар. Аны күп функцияле үзәкнең 60 офисының теләсә кайсысыннан алырга мөмкин. Үзең белән паспорт, аучылык билеты 650 сум күләмендә дәүләт пошлинасын түләү квитанциясе булырга тиеш. Шулай ук һәр хайван өчен 60 сум өстәмә түләү каралган. Исегезгә төшерәбез. Татарстан Республикасында бурсыкларны аулауга квоталар бар. Әгерҗе районында ул 5, Баул районында 4, Ютаз районында 3, Азнакай, Бөгелмә, Лениногорск, Сарман районында 2-шәр, Әлмәт, Түбәнкама, Мөслим, Яңа-Шишмә һәм Чистай районында 1. Аучыру 15 августта башлана һәм 31 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Зәп бистәсе турында онытканнары безнең редакцияга шундый шикаят белән 17-нче комплекста эшләүчеләр мөрәҗәгать итте. Балалар мәйданчыгы урынына ком һәм иске тау. Шаулар шәһәрнең иске өлешен төзекләндерү белән шөгыльләнүләрен сорый. Бу урынга хезмәттәшем Рузалия Фәхреддинова чыкты. Зәп бистәсенең 17-нче комплексы безнең Ишек алды республика программасына эләккән. Шәһәрдәшләр булачак үзгәрешләргә бик куанган була, әмма нәтиҗә аларны шатландырмый. Тут получается как, вот у нас зябь, да? Ну, им много не надо. Эта зябь, она как была там, да, как каким-то отребием, да, и вот, ну зачем, вот старое что-то воткнули, привезли откуда-то. А к школе нет тропинки. Где попало, через газон, через болото должны ходить дети. Это что это такое? Безобразие. Здесь вот мусора вот сделали, то есть ограждений нету. Где-то красиво сделали, где-то это. Наш огромный такой двор. И вот смотрите, даже скамеек нету. Шупшар саутлары һәм эскемияләр юк. Заманча балалар мәйданчыгы урынына иске уен элементлары урнаштырылган, дип дәгъва белдерә биредә яшәүчеләр. Для чего делали ремонт? Для того, чтобы испортить то, что было. Смотрите, даже вот, грубо говоря, поставили старую, сломали, они ее также поставили. Все кустарники, которые есть, они также оставили. Весь грунт открытый оставили. Это столько пыли, столько грязи. Для чего это вообще делать? Ни лавочки, ни навесов, ничего нету для детей. То есть это даже не мой двор, кстати. Мой двор 17-19, там еще все хуже. Камни, ракушки. Мой ребенок, например, здесь не хочет гулять. Во всем комплексе поставили однотипные новые вот эти мафы, да? Новые. Почему нам привезли старые? Ладно, вы, как бы, да, они еще пригодные для использования, но вы их приведите в порядок. Идарәче компаниядә аңлатуларынча, проблема турында алар белә. Һәм тиздән уен элементлары алмаштырылачак дип хәбәр иттеләр. При демонтаже детских элементов они были повреждены. В данный момент заказаны новые, которые будут установлены до окончания работ по программе «Наш двор». Әлеге мәсьәләгә ачыклык кертү өчен без безнең Ишек алды программасы вәкилләренә дә мөрәҗәгать иттек. Якын арада җавап көтәбез. Розалия Фәхреддинова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Шаллы мәктәпкә җыенырга ярдәм итеп бөтен Россия акциясына кушылды. КамАЗ мәдәният сараенда күп балалы һәм аз тәэмин ителгән гаиләләргә тәрбияләнүче балалар өчен канцелярия товарлары кабул ителә. Безнең телекомпания шиттә калмаска карар кылды һәм хәйрия акциясында катнашты. Баланы мәктәпкә әзерләү бигрәк тә күп балалы гаиләләр өчен бик җайлы түгел. Финанс ягыннан моңа һәр гаиләдә күтәрә алмый. Шуңа күрә ел саен Россиядә мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе уза. Һәр теләгән кеше күп балалы аз керемлеләргә һич югы карандашлар яки дәфтәрләр алып ярдәм итә ала. Без дә шулай ук бу эштә аз булса да өлеш кертергә булдык. Мәктәп кирәк-яракларын бүген генә кабул итү башладылар, әмма күп балалы һәм аз тәэмин ителгән гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар өчен күп кенә канцелярия товарлары инде җыелган. Нигездә дәфтәрләр, карандашлар һәм альбомнар китерәләр. Узган ел Шалда яшәүче 15 кеше хәйрияче булды. Быел игелекле эшләре башкарга теләүчеләр күбрәк булуына өметләнәбез дип билгеләп үтә оештыручылар. Жители города Набережные Челны активно принимают участие в данной акции. Они приносят тетради, цветные бумагу, альбомы, карандаши, линейки. Мы будем очень рады и благодарны, если жители города принесут портфели нашим детишкам. И надеемся, что в этом году мы получим также
много канцтоваров, как в прошлом году. Мәктәп кирәк яракларын атнаның теләсә кайсы көнендә алып килергә мөмкин. Аларны җыю 26 августка кадәр дәвам итәчәк. 27 августта КамАЗ мәдәният йорты мәйданында җыелган әйберләр чаллы гаиләләренә тапшырылачак. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Ағымдағы елда 150 йортны капиталь ремонтлау үшін 1,5 миллиард сумға якын акча бүлеп бирелгән. Моннан тыш 99 лифтны алмаштыру бурычы тора. Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илья Зуев әйтүенчә, барлык эшләрнең 77% үтәлгән. 1 сентябрьгә барлык эшләрне тәмамлау бурычы куябыз, чөнки сентябрь башында җылылык бирү сезоны, яңа уку елы башлана, социаль объектларны җылылыкны штаттагы режимда кабул итәргә әзерләргә кирәк. Моның өчен мөмкинлекләр дә җитәрлек. Һава торышыдан әйбәт тора дидем шәһәр мэры. Алар гадәттә ярышмыйлар, ярдәм итәләр, тик бүген башкача. Мишалдам сәламәтлек 2021 спартакиадасы кысаларында медицина хезмәткәрләре өчен спорт чарасы узды. Табибларның кайберләре ирекле стиль белән 50 метрга кадәр йөзде. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Ирек Шарипов 11 елга якын ашыгыч ярдәм хастаханәсендә хирург булып эшли. Табиб сүзләренә караганда, буш вакытында ул спорт белән, бигрәк тә йөзү белән шөгыльләнергә ярата. Монда ярышларда беренче тапкыр гына катнашмый, ләкин барыбер дулкынлана. Нервы прям вообще бушуют, конечно, но собраны. Это практически часть моей жизни, как бы я плаваю почти каждый день, мне нравится. Это же как бы укрепляет иммунитет, это, все мышцы работают. Спорт чарасы сәламәтлек 2021 спартакиадасы кысаларында үткәрелә. Анда шәһәрнең 29 медицина оешмасы катнаша. Йөзү һәркемнең дә яраткан спорт түры ди катнашучылар. Нравится данный вид спорта. Интересно поучаствовать, посоревноваться с другими больницами, показать себя, так сказать. Вот. Ну вот, как думаете, кто сегодня победит? Дружба. Победит сильнейший, наверное. Фельдшерлар, торты, белгечләр, шәфкать туташлары, барлык катнашучылар да шәхси зачетта ярыша. Йөзү дистанциясе ирекле стиль белән 50 метр. Из каждого учреждения минимум по 2 представителя. Это мужчины и женщины. Дистанция 50 метров и мужчинам, и женщинам. Медицинские работники сегодня медсестры, фельдшера, врачи. У нас многие медицинские работники работали в красной зоне. Они сегодня вот нашли время и участвуют на наших соревнованиях. Иратлар арасында иң яхшы нәтиҗәне 4-нче шәһәр шифаханәсеннән Михаил Андреев күрсәтте. Хатын-кызлар арасыннан сугыш ветераннары өчен госпитальдән Светлана Артемьева. Нәкъ менә алар Казанда узачак республика спартакиадасында катнашачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан Республикасының хезмәте министрлыгы август айында Татарстанда өстәмә ял көне турында искә төшерә. Шулай итеп 30 август Татарстан Республикасы көне эшләми торган бәйрәм көн булып санала. Быел ул дүшәмбегә туры килә, нәтиҗәдә Татарстанлар 28, 29 һәм 30 ял итәчәк. Искәртеп узам, республикада COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Бүгінгі шулар иде, мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән сау булыгыз. С 14 по 23 августа. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок 3 литра цветочного меда 1000 рублей. Внимание! Новый магазин «Светофор» на БСИ уже открылся. При покупке на сумму от 1500 рублей упаковка воды 1,5 литра «Ессентукский источник» за 1 рубль. БСИ, улица Старосармановская, 3. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 9 по 15 августа в ДК КамАЗ «Набережные Челны». При покупке 1 килограмма сортового меда, килограмм цветочного меда в подарок, а также 4 килограмма цветочного меда всего за 1000 рублей.